Сіздің иқтибар еткеніңіз бар ма? Язмыш сөзінің негізінде язу деген мағына ята. Нишік языла бит? Маңғайға, тәқдирге, нишік бар, ана тұрмышны шулай қабыл етеміз. Біздің көптәнгі қиялыбыз, өзіміздің язмыш тапшыруына халқыбызның яратқан шағыры. Бекте уникаль шәхіс Роберт Меңнуллинны шақыру тілегі бар еді. Біз аңа бірінші тапқыр шалтыраттық. Бір шалтыратқанымызда ол командировкада еді, әлі қозында төгілмен дейді. Екінші шалтыратуында ауырып кеттім әлі. Аңа ғына қас емшақ тембірі білән. Ауырып кеттім әлі. Тірілгеш келем дейді. Біз күттік, ләкин қызғанышқа қаршы әлгі шырашу насип болмады. Аңа бересі сұрауларыбыз, аның туған яғына бәйлі мотор хатирелерін іштәсібіз келген еді, шығырларын аның салмақ тауышы білән яңқыратасыбыз келген еді. Ләкин фанилықның үз қанунлары нишесің бит. Біз бүгін тапшыруыбызға Роберт Меңнуллинның бір туғаны. Шулай ук татар халқына мәгълүм шәхес, Татарстан Фәннәр академиясының Тел, әдәбият, сәнгать институты директоры Ким Меңнуллинны шақырдық. Исәнмесез, Ким абай? Бик шатбыз сезне үзебезнең студияда күрүебезгә. Бүгенге әңгәмәбез бәлкем берәр генә моңсурак та булыр. Шушы көннәрдә бит инде 1 ел була Роберт абыйны югалтканга. 1 ел. Ул сезнең гаиләгез өчен генә югалту түгел, ул гомумән зур татар халкы өчен дә зур югалту. Роберт абый ул гаиләдә иң өлкән бала. Мин иң кичкенәсе 5 баланың. Мин исәя башлаганчы әйтгәндә 4-5-6 яшьләр чагы ул инде абыйның 7-8 классны тамамлаган вакытларына туры килә. Безнең гаиләдә идә инде гел сөйләшү, фикер алышу, нәрсәдер турында бәлкем бәхәсләшеп тә шушы сөйләшүләр күңелдәгә кирип калган. Абыйның шул 8 классын тамамлаган вакытлары булгандыр. Әнкәй белән сөйләшүләре менә алга таба укырга бару, кая бару. Бит инде безнең авыллардагы шул бер проблема. Безнең авылда 4 класска кадәр башлангыч мәктәптә укыйлар да, күрше авылга китәргә кирәк. 8 классын тамамлаган чага кадәр анда укырга, аннан 8-седән соң тагын район үзәгенәме, кайда урта белем бирерлек мәктәп бар, шунда китү. Әнкәй белән аларның сөйләшкәннәре минем күпмедер күләмдә шушылай күңелдә тора. Абыйның укырга барасы килми, алга таба мин бармыйм, теге мәктәпкә бармыйм. Ул вакытта бит сайланыр мәктәпләре дә юк иде. Әйтик, район үзәгендә бер мәктәп, тагын районда тагын бер 2-3 авылда булгандыр инде ул. Менә шушы рәвешле аларның әйтик сөйләшүләре. Шуннан менә шушы сөйләшүләр нәтиҗәсендә булды микән, Роберт абый Уфага кулинар училищега укырга кирергә китте. Аның үзенең дә сөйләгәннәре бар бу ниләр турында. Бер яклап инде ул аңа ошагандыр да, шәһәрдә ниндидер яңалык, яңа кешеләр белән яңа дөньяны күрү. Берничә ай укыгач инде ул яңадан әйләнеп кайта, аның сәбәпләре булгандыр. Аннан инде абый Карабаш авылына урта мәктәбе булган укырга китте. Шунда инде ул 9-10 классны укып, ул инде үзен тапты, иҗатка, шул мәктәптә иҗатка кирип китте инде ул. Аннан соң инде ул кайтып китеп каникулларда аралашулары, аннан укуны тамамлауга район үзәгендәге район газетында эшли башлауга корреспондент булып, ул вакытта инде ул башка инде миңа да инде ул вакытта 6-7 яшьләр булгандыр, мин инде күрәм, аңлыйм. Шул кадәр теге дәртләнеп, матбугатта, газетта материаллар ниндидер күренә вак булса да, ниндидер редакция мотоциклына утырып, каядыр анда авылларга репортажлар әзер. Менә шушы вакытта мин инде аны турыдан-туры әле укырга кергәнчегә, нигән югары уку йортына укырга кергәнчегә кадәр булган өлеш инде бу. Әнкәйгә әйтә иде инде, аның шагыйрьлеге шул бала вакыттан ук бар иде инде ул кирәк, бик үк кирәкмәгәндә дә әйтик шигырьгә салып ниндидер сүзләр әйтү, үзеннән өлкәнрәк яшьтәге малайларга көлебрәк төрттереп әйтә торган, бәлки инде теге
көңілләріне театрға итеп те гел дип өлеш алып та кайтадыр иде өлкәннәрдән ди теле телен тоя белмәгәнгә дип менә шушы рәвешле абыйлар әйтә инде әнкәй эш кушада ди иңлесе булгач абыйга абый ди безгә ди бүлгәләп чыгада ди эшләрне ди тагын каядыр чыгып китә ди теге бу инде теге мин әле истә булмаган вакытлардагы гомуми атмосфера дип әйтик инде даира шушындый булган дип минем истә калуым ниндидер авырлыклар ниндидер кыенлыклар җитешмәүчәнлек андый әйбер турында минем күңелдә андый әйбер калмаган 5 бала менә шушы әни образы символы бик күп тамашачыларга менә шушы Роберт Миңнуллинның җырлары, шигырьләре аша керә. Менә шушы әнигә карата булган менә шушындый мөнәсәбәт уйлыйсың, әнине яратырга кирәктер Роберт абый кебек. Дир дигән өлгө кебек. Менә шушы мөнәсәбәт ул шуннан да бала чакта күренәдерме, аның әнигә карата мөнәсәбәте. Сәйтәс бит сөйләшәләр, ярашалар. Әйткәнемчә менә нәкъ менә шушы сөйләшү, дөньяга караш, дөньяны аңларга омтылу, менә шушы рәвешле булгандыр. Чөнки безнең әнкәй бик үзенчәлекле, дөньяга карашы да бик үзенчәлекле кеше иде. Сезнең күрше авылда, Исәмәт авылында дөньяга килгән бит инде. Әниләре әнкәйгә 6 яшь чагында әниләре үлеп китә дә, әтиләре белән генә калалар. Нан күпмедер вакыттан бабай инде кабаттан өйләнә. Ирага дип йөртте инде. Ирага бинең үзенең тагын 2 баласы дөньяга килә. Ну яшәү катлаулы авыр шушы чорларда әйтик 30-нчы еллар башы бит инде бу уртак телдә бик төрле сәбәпләре булгандыр. Бабай беренче бөтен дөнья сугышында аяксыз кайткан кеше инде ул. Әнкәй әйтәдер инде бик теге русча әйтмешли отчаянный холыклы сугышта да 18 яшь чагында үзе теләп сугышка барып ниндидер разведкада хезмәт иткән дип шуннан 2 кызын ала да бабай детдомга илтә Уфага. Бу тирәдә инде мөмкинлек булмагандыр. Шушы бабайдан ук килә торган булгандыр димен инде. Ничектер менә бу стандарт юллардан бармыйча ниндидер бер изләнү, ниндидер бер омтылыш, тормышны аңлау мәсьәләләре шушылай баргандыр дип уйлыйм. Чөнки әнкәйдә нәкъ менә шушы сыйфатлар бар иде. Ул инде сугыш башланганчага кадәр Уфада детдомда яшиләр алар сеңлесе белән 41-нче елга кадәр. 41-нче елда инде әнкәйгә 16 яшь. Менә ул инде шул вакытка кадәр анда тәрбияләнә. Шәһәр тәрбиясе, детдомдагы совет чоры, совет идеологиясе булган шушындый менә бу дөньяга караш, дөньяны аңлау мәсьәләләре менә шушы бөтенесе дә әнкәйнең күңелендә бар иде. Шул ятимлек булса да, детдом вакытындагы ниндидер алгарышны тыю, нәрсәгәдер омтылу, максат кую, тормыштан шушындый рух белән яши торган кеше иде ул. Ул балаларга да менә шушы рәвешлек изләнүдә булды. Һәм инде абый белән дә, алга таба инде безнең белән дә сөйләшү, аралашу, ниндидер тормыш турында әңгәмәләр аша кергәндер ди менә әнкәйгә мөнәсәбәт. Бу инде шагыйрь анасы турында гына сүз бармы? Гомумән мөнәсәбәт. Бигрәк тә инде теге 5 бала белән калып тормыш алып бару, башкасы безне кайгырту. Һәм инде ул бик иш сөйләйде андагы тәртипләр турында, андагы бәйрәмнәр, детдомдагы төрле бәйрәмнәр, кемнәр очрашуларга килгәннәр, анда шәһәрдә инде артистлары да килә, башкасы да язучылары килә. Гел теге безне инде ул шушы рәвешле ниндидер бер тормышка яңача үзенчә караш тудыру максатыннан да эшләнгән булгандыр инде бу. Алга таба моның бөтенесе дә куллана килде ул тормышта. Чөнки ул заманнарда укыту, кайдыр югары курсларда укыту дигән бер бик популяр булмаган бит. Менә сезнең һәрберегезне укытырга тырышкан бу мөгаен шушы шәһәрдән алган тәрбия киләдер инде анда. Ансы да булгандыр. Ул инде теге әби бабадан да ниндидер укуниләре, туган тумачалар арасында күпмедер күләмдә ниндидер укуга омтылган кешеләр дә булгандыр. Ул үзе дә укып бетермәсә дә мәктәпләрне
менә шул билимгә, китапка, ниндидер бер нигә омтылуы булган аның ул. Инде әткәй мәрхүм булганнан соң колхозда да ниндидер эшләр тапшыралар иде. Аңа минем исемдә калган ул балалар бакчасында мөдир булып та эшләгән исемдә һәм ничектер кайсыдыр вакытта аңа клубны, китапханәне тапшырдылар. Шунда эшләргә. Анда инде ул бер туктаусыз җитәкчелеккә ул шундый кеше инде, җитәкчелеккә таңгылык бирми торган кеше инде ул. Колхоз рәисенәме, парткомгамы, районга да барып җитә. Менә шушы китапханәгә китаплар табу. Һәр бәйрәм саен аңа доклад әзерләргә кушалар. Ул халык алдына чыгып доклад укый. Анда май бәйрәмеме, 8 мартмы анда башкасы спектакльләр әзерләп, үзе катнашмаса да ул оештыручыларның менә шушы Роберт абый шушы тирәдә гел менә бу шушы иҗади атмосфера мәсьәләсе аңа шушылай итеп тәэсир итү булгандыр инде китаплар, ниндидер спектакльләр, ниндидер анда ниләр сөйләү, катнашу. Алай гына да түгел хәзер менә бу уку нигә килгәндә ул каядыр укып белгәндә Мәскәүдәге ниндидер бер уку йорты, мәдәният юнәлеше буенча бер уку йортының читтән торып уку нигенә укырга кергән. Мәскәүдәге бу хатлар аша читтән торып уку, бу укуның шушындый тәртибе белән күпмедер укыган да әйтгәндә 1-2 курс шушы ниләрдә нинди уку булган миннән түгел генә белмим, но шушындый уку мәдәният клубта китапханәдә эшләгән вакытта. Шуннан да тормыш авыр ни булгач инде әкренләп өлгермәгәндә ниләр материаллар җибәрмәй башлаган. Менә сезнең дә фән юлына кирип китүегез шулай ук әнидән килгән тәрбия булып чыга бит. Шушы гаиләдә сез шуны бит сеңдереп үскәнсез. Ул галимлек турында ниндидер бер айрым сөйләшүләр ниләр булганы юк иде. Ул мисаллар китерергә ярата иде. Мине әнкәй 3нче классны тамамлагач, күрше 4-не тамамлагач күрше авылга мен җәяү җөреп кенә шунда укырга барып китәргә тиеш идем. Әнкәй эзләнә бит инде мине район үзәгендәге мәктәпкә, интернатка турыдан шунда җибәрергә булды. Ягъни 8нче класстан соң барыбер шунда барырга кирәк. Анда интернат булган, шушы 1нче мәктәп инде, шул автовокзал янындагы. Мин шул мәктәпне тамамладым да, менә шунда мине җибәрергә булды 3нче классны тамамлауга. Бу инде үзенең тормышта күргән, тормышны аңлаган, ул аны теге детдомда яшәп үскәч, балага авыр, кыен, ниндидер бер ниләр туыр дигән әйбер бик итмәгәндер инде. Аның өчен ул гадәти әйбер булгандыр. Мин анда үземне кеше итеп игътибар җиткән малай итеп сизмәдем. Интернатта минем яшьтәгеләр күп түгел иде, мин килгәндә ул булды микән тагын, чөнки 9-га 10-га гына алалар иде. Мин шул үзем генә дә булмадым микән балалардан. Аннан берничә укучы килде, бер 7-8 малай булганбыздыр инде, бәлки класстагылар. Мин бик ниндидер бер авырны кичердем. Бала буларак. Әйтик, менә бу укытучылар, тәрбиячеләр кемнәрдер тарафыннан икенче төрле булырга тиеш булгандыр дип уйлыйм, чөнки авылдан килгән бала ата-анасы янында юк. Димәк, аңа икенче төрле игътибар кирәк, икенче төрле караш, икенче төрле сөйләшү, кызыксыну, гап-гади гына әйберләр. Бу бер нәрсәдә сорый торган әйберләр түгел, тәрбиячеләр, укытучылар тарафыннан. Менә бу әйбер булмау миндә инде шушындый тудырды. Мин 8нче класска кадәр тартып сузып 8нче класска кадәр килдем. 8нче класстан да соңда җибәрмиләр иде ул вакытта, 9-га 10-га мәҗбүри калдыралар иде. Мин инде әнкәй белән сөйләштем. Мин әйтәм, мин монда калмыйм. Монда калсам, мин инде дәл укый алмыйм, күңелдә бер нинди дә юк. Салават шәһәрендә педучилище бар. Әнкәй әйтә, менә ди бәлкем дә документларын алды ди, шунда барып кара. Шул кадәр оста инде ул җайларга. Менә ди анда дигел кызлар укый ди. Малайлар анда күп түгел. Малайлар кирәк ди һәрбер коллективка ди. Менә ди укырсың, аннан соң инде алга таба укуны да дәвам итеп була, малайларга анда игътибар башка төрле була. Барып кара, уйлагандыр инде, бәлкем шунда укырга керер дә укып китәр дип.
Мен енді баруым бардым, тілек болмаса да, дұрысын айткенде, оқу тәртібінде енді мектепте сүңген мен математикадан тиішілі дәрежеде бере алмадым. Сондан қайтып кеттім ауылға. Кәйіф қырылуын қырылғандар, но ол қадар түгіл, чөнки шатлықлы не бар, қолда документлар барсы да. Мен қазір кері мектепке кірмеймін де. Қоя кетсем де кетем. Құтылдыңыз мектептен. Шындан әнкебілі сөйлешеміз. Нишлерге? Міне, енді ол вақыттары жаңағына бір ел іліккені оқу тамамлаған. Неше 25, неше яшта. Әлі жаңағына әшілі башлаған яшленінші да. Қазанға бару тұрында нишлерге? Анда барып мектепке кіру. Мектепке кіруінің дұрыс болмас. Жоғары білімні профтехучилищеде де алырға бола, профтехучилищеға оқырға кіреге. Нәрде бола? Мектепте біте? Мектепте тамамлана. Ол вақытта профтехучилищеларға қарата қазір мен айта алмайм, нешек мінесебет бік әйбет түгілейді. Әнкейізден әйінді неше керек яқын келерге малайға, неше керек ана мінә шушы yolға таба тәріге. Сондан ол меңа мисаллар кетірі. Мінә олымды Юрий Гагаринді летный училищеға, харби училищеға оқырға барғаншы дей, башта дей профтехучилищеда оқыған дей. Менә шушы рәвешле миңа мисаллар китерә. Һөнәр алган, профтехучилищеда укыган, укуын тамамлаган, укырга дәрте булгачтан алга таба тагын укып киткән. Менә шулай уста итеп бу хәертегенеләрне сала инде. Ул нормаль әйбер. Әйтик, профтехучилище ул куркыныч урын түгел икәнен. Менә шушындый сөйләшүләр бара. Шуннан мен монда Казанга килдем дә, Рәҗәбай янда, әле ул үзенең дә инде яңагына гаилә, ни кырган, шул кадәр сулышлар киңәйде. Шул кадәр үземне кеше итеп хис итә башладым. Мине кешегә саный башладылар монда. Мин нәрсәдер үзем тотып эшли алам. Шул кадәр мин рәхәтлек кичереп 3 ел профтехучилищеда укыдым. Минем аяклар да җиргә тияр тимәс шундый ниде яшәдем. Чөнки мине кеше итеп, миңа кеше итеп карый башладылар. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Ким әфәнде Миңнуллин, барыгызга да мәгълүм шәхес. Ким әфәнде, менә без сезне сөйләшәбез. Сез үзегезнең менә шушы Башкортстанның Илеш районы Шәммәт авылындагы балачагызга алып кайттыгыз безне. Роберт абый белән, Роберт Миңнуллин белән булган хатирәләр, үзегезнең менә Казанга килүегез. Менә сезне тыңлыйм, сезнең сөйләшүегездә шундый юмор хисе бар. Менә ул шулай әнкәйдән киләме? Әнкейден нүк түгілдір. Чөнки біріншіден енді ол сезнең кішісі. Біздің ауылда туып өскен кіші түгел. Biraz гына төгәлләмә кертик. Бездән 2 тапкыр әйттегез инде, чөнки мин үзем шулай Башкортстан Илеш районы безнең күрше авыл Исәмәт. Һәм менә шу Исәмәт авылыннан Роберт Миңнуллинның, Ким Миңнуллинның әнисе шушы Исәмәт авылыннан чыгыш белән. Шуны әйтәсе килә. Исәмәт менә кем Уфа-Казан юлы белән йөри. Алар инде иң биек таулы авылына чыкканда, теге яклап авылга кергәндә бик биек таулы бер гел интегеп менеп җитәрбез микән, төшкәндә әйбәт кенә төшеп җитәрме дигән шушындый авыл инде бу. Аны әйтәләр дә әле теге Исәмәтнең таулары, өзелә камыт баулары. Демәк инде шул камыт бауы кайсы чиракта түзми, бу инде шуны күрсәтә. Менә шушы дигән. Шуңа күрә теге безнең авылдан килә торгандыр бу дим мин. Бу җыр бу авылдан килә торган. Чөнки безнең аның инде суыннан да килә торгандыр, халкыннан да. Бездә әйтәләр инде, мин үзем дә беләм, берничә нәсел дә бар иде. Менә шушы әйтик ата-бабадан күчеп, менә шушылай сөйләшә торган. Анда алар бер тирәгә җыелсалар, алар гел шушы рәвешле сөйләшү бар. Мин инде хәтта әйтер идем, Җавит Шакиров алып бара икән тапшыруны,
Ул капка төбендәге ул сөйләшүләр ул нәкъ менә безнең авылдагы бер эпизод итеп карарга була. Менә гап-гади рәвештә генә менә шушы рәвешле сөйләшеп утыру, гел уен көлке, менә шушындай теге җыр теллелек башкасы. Шушыннан да киләдер дип уйлыйм. Абыйга инде әлбәттә ул инде күпкә күбрәк бирелгән. Әллә аның теге шигъри теле дә, осталыгы, бөтенесе бер тирәгә җыелган инде аның. Шуннан да аның теге шигырьләрендә игътибар итсәң дә, бигрәк тә нинди булса шәхесләргә атап язган булса, нинди булса төрттөреп әйтергә теләгән фикере булса, ул аеруча шушы җыр теллелек нык сизелә. Ул инде аның иҗатын карыйсың икән, ул былай гына аны әйтми, я инде ул сәхнәгә чыккачтан оңай ягы белән килешеп бетмәгән якларны кешене ачып бирә бит инде, үзегез дә бик күп тапкырлар катнашкансыздыр. Аннан иҗатында барсы да салына инде. Аның иҗатын яңадан карасаң, ул җыр теллелек, аны кешенең үзенчәлекле холкын, үзенчәлекле сыйфатларын һәр кеше күреп белә торган итеп. Кеше аны яңадан гына әйтә. Менә мин дә беләм бит, мин дә күргәнем бар бит. Менә ничек итеп әйтеп бирелгән дип. Ягъни бу инде осталыкны сырый торган. Роберт Ай белән дә үзем өчен дә тормыш дәвамында шушылай ярып бара торган. Без инде бергә җыелган вакытларда Роберт Ай белән тагын кем туганнар безнең инде ул шаугыр килеп гел шушы үзебез генә аңлаган яртышар сүздән үк аңлашып, бер-берсен көчәйтеп, бер-берсен тулыландырып, җибәреп сөйләшү барышындагы мәзәк дөньясы ул инде ул яклап осталык шул нидән сөн суыннан авыл тирәсеннән килә инде. Менә сезне тыңлап утырам, исемнәр дә бит авыл җирлегенә хас түгел, шулай бит. Роберт, Рим, Фән, ким. Менә бу инде шуннан да алдынгы карашлы ханымның нинде булса бер уйдан чыгып кушкан исемнәр бит инде. Нинде булса фикердән чыгып, шулай бит. Дөресен әйткәндә мин бик төгәл генә, вакыты да шул булгандыр. Әле мин менә институтта эшләгәндә бу мәсьәләгә яңадан әйләнеп кайтам. Үзебезнең гаиләгә бәйле рәвештә генә түгел, гомумән Татарстанның Актаныш, Минзәлә, каядыр әле ул бәлкем Мөслим якларына кадәр килә микән, менә бер төбәк бар. Һәм инде Башкортстанның Илеш районы, Дүртөйле, Кушнаренко тирә, менә Чакмагыш тирәләре, менә бу зур гына бер территория. Менә монда яшәгән безнең милләттәшләребез сөннең теге ягында да, монда да шушы үзенчәлекле төркем татар халкының менә мондагы исемнәр мәсьәләсе үзе бер кызыклы. Каян чыга анда мен инде ниқатка ярамаган дип әйтмим, үпкәләрләр. Почти. Шушындай исемнәрдә анда нинди генә исемнәр юк. Ул исемнәр янында безнең исемнәр әле ул шактый әйбәт күренә. Шуңа күрә менә бу шушы төбәк белән дә бәйледер. Бу нәрсәгә иярү бу? Бу яңалыкка омтылымы бу? Әйтгәндә Европада таралган исемнәр, Россия теге СССРдагы инде идеологик планда рус исемнәре, революцияга бәйле булган төрле кыскартулар, минекедә бит инде коммунистический интернационал молодежи, аның әле значоклары да бар. Әлдә мин аның берничә вариантын саклыйм, ул значокларның комсомол рәвешендәге шундый значок, бу инде бөтен дөнья яшьләр оешмасы булган инде. Менә каян килә, аның сәбәпләре төрледер. Һәм инде әлбәттә әнкәйнең шәһәрдә тәрбияләнеп, бик күп кешеләр белән аралашып, ниндидер үз карашлы булуыннан да килә торгандыр. Шуннан да исем мәсьәләсенә килгәндә, бу районнар арасында Актанышны беркем дә уздыра алмый, сүз дә юк. Бик шуннан да кызык исемле кешеләр эшли, ләкин бу шулай үзенчәлек, шулай үзенчәлек. Менә аны эзләп мин инде кат-кат әйткәнем бар, менә моны махсус эзләнергә кирәк, җавап эзләргә. Ни өчен? Фәнни яклап эзләнергә, шуннан да ни өчен сәбәбе бармы аның һәм нәрсә тәэсир иткән менә бу шушы юнәлешкә. Аның барыбер сәбәбе булмый калмагандыр дип
uyluyum indi. No, Veli'ge kızgançka karşı cevabım yok o sıralar. Bu tema bilen şoğlanış yok evet. Min ümit etken derecede, min ümit etken yönelişte şoğlanışı yok. Эфирде язмыш тапшыруы бүгін біздің қонағыбыз Кем Меңнолин. Кем әфәнді белән без бик матур гына әңгәмәләшеп утырабыз. Сезгә дә шулдыр дип уйлыйм, чөнки бик кызык кына әңгәмәләштек әле менә чыннан да исемнәр турында, төбәкләр белән төбәкләр арасындагы аерма турында. Гомумән һәм иң төп тема менә мин үзем дә сезне тыңлыйм һәм нигезгә карата менә шундый соклану хисләре белән баланы тәрбияләгәндә әлбәттә ялгыз хатын 5 баланы тәрбияләп, шул хәтлек һәрберсенә белем биреп, һәрберсенә олы юлга юнәлеш күрсәтә алган. Бу бик зур хезмәт таләп итә торган. Ләкин менә без әйтик гаиләдәге өлеш, әти-әнинең баланың формалашуына гаиләдәге өлеше. Ә менә мөхит тәэсир итәме сезнеңчә? Elbette tesir ite. Mine Robert abi turunda bir söyleşuda min iktibarda etken idim. Mine anın nindigin eşlerde işlese de, zor citekçilikte de işlep, uzak yıllar deputatlıkta işlep, kişi özgürlüğe de mümkün idi. Ama lakin anın mine şu yumuşak köngüllülüğü, dünyaya karşı özgürmey kala. Çünkü anın Kazanda yukarı oku yurtun tamamlauga işli başlagan, şöyle belki oku barışında başlangandır. Nek mine özünün köngüline yakın bulgan, ana dünyaya karşıları bilen bir yönelişte bargan kişiler bilen aralaşıp yaşauıdır. Şuluk Şevket Abigaliyev. Ömür boyu alar bir yönelişte, bir dairede yaşadılar. İldar abi Yüzeyev, Lebib apa, Venera apa, İhsanovalar, ataklı yazıcılar, jurnalist, ipli. Mine bunlar barsa da ipli kişiler. Şul kadar tanış, şul kadar ipli söyleşu, kişilerge münasebet. Mine bu daire Robert abini formulaştırıda zor rol oynagandır dip uyluyum. Anın ömür boyu aralaşkan kişileri mine şuşu ipli, tertipli, nindidir bir dünyaya özlerince qaraşı bulgan icatlarına da şuşu bir boyunda balalar icatına kelip kırıu, balalar icatında yaşau gade tesir etkendir diyeyim. Mine şuşu Yaşleninci gazetesinin şular tiresinde toplangan balalar yazışıları mine bu dairenin tesiri zor bulgandır deyip uyluyum. İkinci yaklap men Kazan'a kiluge ol vakitta ni sebeplidir, nişik bulgandır ol ışanıp da bulmay, yanağına oku tamamlagan, yanağına işke ayak baskan bir köp yaş icatçılarga mene degen orundan Kazan'da fatir bereler. Domovi dep atalgan Toktalış yanında iki yurtanda %15. %13. yurt değil. Bu Kimiklar Parkı karşında yol aşağı. Ende köpler anı biledi. Mene şul yurttan bir köp icat kişilerine kvartir bireler, fatir bireler. Niçik balıp çıkan ol? Anlaşanıp da bulmay. Robert abi bir yıl da işlemegen yaşlayınca da korespondent bulup, uzgan yılgına oku tamamlagan. Mene şuşu etajlar boyunca karasan, alar bilen Robert abiler 7. katta yaşaylar. 8. katta ataklı şair Reşit Ahmetcanov, Loiz apa bilen yaşaylar. Alarının ali yanağına bir yaş mı köp mü doğan balaları Aydar var idi. Astağı katta İldar Hayrullin bilen Alsu Gaynullina. Yanağına şul elimin kilgen vakitlardağına malayları toda İskender dünyaya kildi. Andan asta Zilesin Gatulina bilen Irnis abi alarının
ялгышмасам Рөстәм атлы малайлары менә яңагына шул теге дөньяга килгән. Менә шул кадәр теге бөтенесе бергә шушында җыелганнар. Алар урамга чыгалар икән, балконга чыгып кына басалар икән, алар һич шиксез кем беләндер сәламләшәләр, кем беләндер аралашалар. Менә бу әйтәләр бит теге академ городок манда ничек нәрсәне бөтенесе бергә яшиләр. Менә бу иҗат атмосферасына кешеләр белән аралашуга, анда бит инде урамга чыксаң да, балаң белән сафка суларга чыгасыңмы, инде анда һич югында палас кагарга чыгасыңмы, каядыр прогулкага чыгасың, бөтенесе дә күз алдында, бөтенесе дә шушы кешеләр белән бергә яшисең, һәр кеше бер-берсен күрә. Ягъни менә бу атмосфера шулай ук тәэсир иткәндер дип уйлыйм. Икенче яклап ул әлбәттә миңа да тәэсир итте. Яңа гына 15 яшьлек малай килдем. Мин ул вакытта әлбәттә инде теге ул дәрәҗәдә аңлап та җиткерә алмаганмындыр. Әле мин телгә алып киткән бүгенге олы шәхесләр әлбәттә инде ул вакытта алар яшьләр, ул вакытта яңа гына сәхнәгә килеп, яңа гына исемнәре яңгырый башлаган. Мин шушы атмосферага әле бу тирәдә яшәмәгән тагын аралашкан кешеләр, Робертаның турыдан-туры якыннан аралашкан күпме иҗат кешеләре. Менә шушы атмосферага кирү, шушында яшәү. Әлбәттә, һәр вакыт аларның сөйләшкәннәрен ишетәсең. Аларның матбугатта кайдадыр анда, я Роберт абый үзе әйтгәнне күрсәтә, я ничек нәрсәдер телевизордан карасаң да, телисеңме, теләмисеңме, шушы атмосферада яши башлыйсың. Ишетәсең, күрәсең. Мен инде Роберт абыйлар өйдә юк чагында күрәм өстәлдә тамамланып бетмәгән, яңа гына язылган, кулдан ручка белән язылган шигырьләр, ниндидер анда мәкалә, каядыр анда машинка белән утырган икән, аз гына соңрак машинкада язылып бетмәгән, туктап калган ниләр. Менә шушының белән яши башлыйсың. Икенче яклап шул ук абзыйлар яңадан аз гына соңрак Роберт абыйлар Аккош күлендәге язучылар, дача дип әйтик. Шунда шул ук абзыйлар ул вакытта инде минем ул малай чактагы кешегә инде ул кадәр бик шәхесләр булып та бик тыелмагандыр. Аңна бетерү булмагандыр ул вакыт өчен. Шул ук абзыйлар Сибгат абый, Хаким, Хәсән Туфаннар, кемнәр, Нәби Дәүлиләр шунда кайнашалар. Менә бу бит инде тәэсир итми була алмый. Ул барыбер бүген булмаса иртәгә менә шушы күңелдә калган менә бу инде даирә дип алабыз икән без. Менә бу даирә әлбәттә инде ул тәэсир итми калмый. Хәлбуки мин бөтенләй башка дөньяда яшим, профтехучилищеда укыйм, анда даирә башка, кешеләр башка, малайлар яшь 15-16 яшьлек малайлар башка. Менә шушылай итеп укып, ул даирәнең үзенең нее бар. Мен инде әйткән идем, шул кадәр теге саф һава белән сулап яши башлаган кебек итеп башланды дип, беренче курсны тамамлаганда ук мин училище буенча иң яхшы токар исеменә конкурста җиңеп чыктым. Һәм 3нче курста мин 3нче курсны тамамлаганда республикадагы ярышта беренче урынны алган токар әле мин. Subhanallah, şulay mı? Şuna göre Oynamasın da. Менә бу омтылыш шул кадәр рәхәт иде, шул кадәр мин үземне ниндидер теге зур уңышларга, ниндидер биеклекләргә ирешә ала торган, канәгатьлек хисе бар иде. Менә шушы укуны гел бишлегә тамамлаштым. Һәм инде һөнәр ягыннан әйтик 25ләп укучы, шуның бер 4-5-е русча әйтмешли добротный продукция бирә эш барышында ниде станокта. Шуларның берсе инде иң әйбәтләренең берсе мин. Шуңа ул кешене ниндидер бер нигә этәрә. Тормышта ниндидер бер яңа адымнарга этәрә, ниндидер бер эзләнүгә, ниндидер бер хыял барлыкка килә. Әлбәттә, Роберт абыйның һәр вакыт янда булуы адәм баласына тыңлаучы кирәк. Адәм баласына ниндидер бер зур кыйммәтле акыллар бирмәсә дә,
Әдәм баласы көңілінде болғанны көңілінен бушанырға тиіш. Көңілінен болғаны білән кеңеш табыш итер үшін оланы сөйләргә, оланы жеткіре алырға тиіш, аның кішісі болырға тиіш янында. Роберт абай әр вақыт янда мен барып йөрим аларға, өзімнің тұрмыш хәлләре, оқу, нендедір бірні бойынша әр вақыт менің янда ол бар еді. Мен әр вақыт аңа бүтін өзімдегі болған бүтін мәселелеріні де сөйлейдім. Ол бит менә шушы аралашу, гафу белдердем сезне, гел менә гомер буена гел янда аның барлыгын тыйып яшәгәнсез, аралашып, киңәшләшеп, бер-берегезгә кирәк булып. Һәм менә ни кызганыч, бүген ул юк. Бүген ул юк, менә шушы бушлык, ул менә әгәр дә инде сизеләме дисәм, ул дөрес сорау булмас иде, әлбәттә сизелә инде ул. Менә бүгенге халәтегез сезнең. Без шуннан да менә Казанга килеп 45 елдан артык без һәр вакыт бергә булдык. Мен инде 2 ел солдаттан урап кайттым. Менә шу 43-44 ел һәр вакыт бер-беренең янында. Яш айырмасы да булып, өзебезнең эшләгән юнәлешләр турдан-туры бер-берсенә килеп бетмәсә дә, киңәш табыш һәр вакыт бар иде. Шигырьне укып карау, матбугатта чыккан мәкаләләр, башкасы, каядыр чыгыш. Мен барыбер минем хылыкта да бар, мен әйтә торган кеше. Үз фикеремне. Шуңа күрә аның өчен бәлкем минем шундый булуым файдага да булгандыр. Чөнки кемдер тәнкыйтьләргә тиеш. Тәнкыйть мул фикер алышу. Әйтик, менә шулайракмы, неме? Мен аны нәрсәдән сиздем, менә яши. Инде күпмедер вакытлардан соң минем белән сөйләшкәндә, без утырып сөйләшкән вакытта минем әйткән фикерләрем тыңлый белә иде ул. Ни дәрәҗәдә ул аны үзенә алган, ни дәрәҗәдә бәлкем ул аны ниндидер рәвешле фикер кузгатып җибәрергә мөмкин, каядыр кулланырга, каядыр икеләнеп калырга. Ну, фикер, без бик әйбәт фикердәшләр булып формалаштык. Ул минем өчен, мин дә инде турыдан-туры ни булмаса да, үз фикерем белән аңа шактый гына терәк булганмындыр дип уйлыйм. Менә бу фикердәшләр булып яшәү. Әлбәттә, менә дөнья шулай бит. Соңгы елларда ул бик күп эшләде. Узак еллар, 25 елга якын депутатлык булып, улы вазифаларда, дәрәҗәләрдә хезмәт куйганнан соң, әлбәттә ул эшләгән барышында да, Дәүләт Советында чагында да иҗатын ташламады, бик күп китаплар чыгарды, бик күп язды һәм дөресен әйтергә кирәк, уены-чыны белән күңелендә булганны шигырьләре аша тостмы ул, каядыр кешене сәхнә аша котлаумы ул, каядыр ниндидер формасын таба иде, күңелендә булганны әйтеп яшәде. Яңадан менә мен әйләнеп кайтыйм, ул олы дәрәҗәдәге җитәкче булгач, үз фикерләрен әйтергә уңайсыз, әйтергә тиешме, тиеш түгелме, әйтә аламы дигән, һәм инде менә бу олы даирәләрдә, депутатлыкта кеше әйтә аламы үз фикерен дигәндә, мен күрәм Роберт Мөгаллимовичның барлык күңелендә булганнарын иҗаты аша әйтеп битереп барган кешеләрнең берсе ул. Ул аны барыбер әйтә. Уены-чыны белән кушкачтан ул инде башкачарак кабул ителә, әмма ләкин төп фикере кала. Шуңа соңгы елларда депутатлыктан киткәннән соң да бик күп эшләде. Аның шул кадәр берничә гомере буе күңеленә рәхәтлек биреп шөгыльләнгән юнәлешләре бар иде. Ул фотография, шул кадәр ярата иде фотога төшерергә. Ул ниндидер аның ни өчен ул шулай булган? Ул сәнгатьти яклап якын килә иде фотографияга. Мен аны ни өчен шулай димен? Ул гомер буе рәссамнар белән дус булып яшәде.
Шул кадәр аралаша иде ул алар белән. Һәм аның бүгенге көндә дә әле менә күргәзмәсендә эшләрбез дип торам. Бик күп картиналар, дистәләгән төрле авторларның картиналары. Ягъни аның дөньяга карашы, менә бу рәссамлык ниндидер үзе рәсем ясамаса да, рәссамлык иҗади ниндидер бер карашы булган. Һәм ул аны фотографиялар аша таба иде. Беркем дә игътибар итмәгән ракурсны таба башкасын. Һәм тагын бер юнәлеш ул китап әзерләп, китап бастырып чыгаруны шул кадәр яратып башкара иде. Ул бер туктаусыз китап әзерләй иде. Үзенекен генә түгел, Башкортстанда яшәгән, үзе хөрмәт иткән каләмдәшләре, алар бик күп иде. Башкорт милләтеннән булган, татар булган, һәммәсе белән шуларның иҗатын пропагандалау юнәлешендә бик күп китаплар чыгарды. Ул Татарстан китап нәшрияты буенча буламы? Һәм инде аңа ышанып үзләренең архив байлыкларында калдыралар иде. Менә Фәридә Кудашеваның бик күп материаллары Роберт абыйга тапшырып калдырганнар. Ул шактый зур күләмдә саллы китап бастырып чыгарды. Фәридә Кудашевага багышланган, Наҗар Нәҗмигә багышланган шул кадәр гаҗәеп дәрәҗәдәге китап эшләп бастырып калдырды. Менә шушы рәвешле китап бастырып, китап белән шөгыльләнү шул кадәр теге рәхәтлек табып, уларның исемнәрендә таба. Менә монда да менә берничәсе бар. Шул кадәр яратып, минем дә күңелемдән инде теге тынычлык бирә. Мин соңгы елларда шактый гына ярдәм итә алдым аңа оештыру рәвешендә. Теге матди яктан түгел, менә 70 еллыгына аңа кадәр дә матур авылыбызда, авыл янындагы гына кайынлыкта шул кадәр матур шигырь җыр бәйрәме, шигырь җыр сабан туе уздыру гадәтенә кергән иде. Берничә тапкыр ул аны уздырды. Шул кадәр 70 еллык турында уйлыйбыз, ничегрәк алырга. Анда безнең үй урыны, безнең инде үзебезнең нигезебез юк. Анда айрым билге рәвешендә не ясап куйган идек. Үй урынында әллә шунда уздырыбызмы, зур күп булмаган кешеләрне чакырып ни дик башлаган идек. Шуннан мин инде теге оештыручы булып эшләгәч, җитәкче булып эшләгәч, менә бу институтта да гомумән оештыру эшләрендә бер сөйләшә башлагач, аның идеялары, ниләре, күзаллаулар арта. Мин инде үземнең күзаллауларымны аңа сөйләдем, неттем, күзаллауларны шул кадәр күңелле булып, кушылып китеп, үзенең дә күзаллауларын тудырды. Берничә мең кешене җыйган матур җыр, шигырь бәйрәменә әверелде бу. Шул кадәр халык күп, шул кадәр менә шушы рәвешле соңгы елларда иҗатка шул кадәр теләп, менә яңадан гына уйлыйм, бәлкем теге ашыгып та бик күп эшләр эшләде. Ниндидер бер күңелендә ашкыну белән яшәде. Менә бик күп йөрде, күп аралашты. Ул ниндидер бер теге кешенең үзенең күңелен үзе дә сизмәстән шушыны белән барам икән, бик күп эшләде. Эшләп калырга теләгәндә. Менә шушындый нидә булмады икән дип уйлыйм. Бик күп эшләр башкарылды. Ул бит инде шигърият алып килде. Илеш, Актаныш якларына, Башкортстан белән Татарстан. Мен ике җирнең кышы дип, теге ике канаты, ике республикада дип. Һәм инде ул бүген нәрсә генә булса да, менә бу теге халык сан алу, гомумән тугандаш татар-башкорт халыкларының, Башкортстандагы милләттәшләребез, башкасы менә шушы аралашуларның гомумән ике халыкның булуының мәгънәсен, тирән мәгънәсен тоеп, тирән мәгънәсен шушы ике халыкка да җиткереп, аның матурлыгын, аның шушы рәвешле дәвам ителергә тиешлеген инанып, ышанып, иҗаты аша халыкка шушы матурлыкларны күрсәтеп яшәгән кешеләрнең берсе. Ул аның иҗаты аша без һәрвакыт күрәбез, бер-береңә хөрмәт булып, бер-береңнең иҗатын, гомумән мәдәниятен, булмышын кабул итеп, булганча шушылай итеп алга таба да яшәргә тиешбез. Аның башка чарасы юк дигән фикерне һәрвакыт сеңдереп яшәде.
Аның еш чагыннан ук шул кадәр якыннан аралашкан башкорт язучылары, шагыйрьләре бар иде. Алар авылга да килеп йөриләр. Алар менә мин хәзер уйлыйм, шул кадәр йомшак, шул кадәр алар бер-берсенә туганнарча, алар бер-берләрен күрү, бер-берләре белән аралашуның шатланып бетә алмыйлар алар. Менә ике халык арасында нәкъ менә шушы юнәлештәге омтылыш, бергә шушы катлаулы Рәсәй шартларында милләтләрне саклау, телләребезне саклауның менә шушындый үрнәкләре шушындый булырга тиеш дип яшәгән кеше. Шуңа күрә менә бүгенге халат инде ул минем әлбәттә ул катлаулы икенче яклап инде эшләр, аның белән бергә уйланган әйберләр бар. Инде аны узатканда да сүз яңгыраган иде. Авылда музей эшләү мәсьәләсе шактый катлаулы юллар белән үзенең күңелендә авырлыклар да калдырган вариантлар, төрле ниләр булды. Әмма ләкин без соңгы вакытта инде аның белән андагы авылдагы мәктәпнең бер өлешен, бер 70-80 квадрат метр ненеке музейга дип, тагын бер китап авыл өчен китапханәгә тагын бер бүлмәне ремонтлап, үзенең акчасына, безнең дә ярдәм белән тулысынча без аны ремонтын ясап, мебельләр белән әзерләп, бүтән килеш әзерләп куелган бүлмәләр бар. Менә шушыны эшләп бетерәсебез бар, республикадан да ярдәм итәләр, финанс мәсьәләсе дә хәл ителгән. Хәзер инде менә бу эчке эшләрен эшләү бара. Китаплар да тупланган, матур гына әйтеп, менә шушы нене аткарып чыгасыбыз бар. Роберт абый үзе күрде аны, бүлмәләрен күрде, бүтән килеш мебельләре белән эшләнеп беткән өлешләрен күрде. Эчке эшләре буенча да белгечләр белән берничә тапкыр очрашып сөйләшү этабына кадәр җиттек. Шуңа күрә менә бу юнәлештәге эшләр әлбәттә минем инде күңелгә тынычлык та бирә һәм менә шушы юнәлештә ул дәвам итсен иде дип уйлыйм, чөнки җәй көннәрендә бәлкем бөтенсе дә әйбәт булса, абый яраткан, якын иткән һәм инде гомумән безнең төбәк халкы һәр вакыт көтеп ала торган менә шушы шигырь, җыр бәйрәме нәдә барып чыга алмабызмы, аның рухы шат булып шушылай күңелендә менә бу ниләр гомер буе яшәгән булыр иде дип уйлыйм мин үземчә. Менә шушы уйларыгыз, ниyatlәрегез тормышка ашсын әлбәттә. Бер тапшыру кысаларына гына ике зур шәхеснең тормышын да, язмышын да сыйдырып бетерү мөмкин түгел. Без әлбәттә бүген күңелдә булганнарын, әйтәсе килгәннәрен сөйләштек. Рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен, тыгыз графигыгыздан вакыт тапкан өчен. Бер тапшыру гына түгел, 10 тапшыру да җитмәс, чөнки сезнең һәрберегез турында аерым-аерым сөйләрлек. Шулай да без бүген менә тамашачылар да игътибар иткәндер, шушындый бөек уллар тәрбияләү каян килә? Бу инде әлбәттә әнинең нинди булуын ачыкладык, әнинең нинди хезмәт куюы ачыкланды һәм әлбәттә Роберт абыйның соңгы көннәрендә дә нинди зур эшләр башкаруына да без тукталып үттек. Рәхмәт сезгә, Ким абый. Рәхмәт сезгә. Шушы эшләрегез хәерле булсын. Алла бирсә, мондый шәхес ул әлбәттә авыл кысаларында гына калмасын, аның исемендәге урамнар да булырга тиеш, аның иҗатын тормышын чагылдырган музейлар да булырга тиеш, Илеш күләмендә дә, ул республика күләмендә дә әле башкарасы эшләр шактый. Башкарасы эшләр шактый, тамашачылар минем белән килешәдер дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, үзегезгә дә уңышлар насип булсын. Амин, шулай булсын, сезгә дә уңышлар насип булсын, күрешләр насип булсын, очрашырбыз иншалла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, ни кызганыч, вакытыбыз бик шикле. Рәхмәт, бүген кичне безнең белән уздырганыгыз өчен тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыйк. Сау булыгыз.